Исәнмесез укучылар. Бүген без онлайн дәрестә охшаш эшпошмакларның икенче билгесе белән танышырбыз. Һәм аны кулланып, мәсьәләләр шишуны карарбыз. Эшпошмаклар охшашлыгының икенче билгесе. Әгәр бер эшпошмакның ике ягы икенче эшпошмакның ике ягына пропорциональ һәм бу яклар арасындагы почмак тигез булса, андый эшпошмаклар охшаш. Әлеге теореманың исбатлауы белән дә танышыйк. Исбатлау өчен ABC һәм A1, B1, C1 эшпошмакларын тикшерик. Димәк, теореманың шарты буенча ABC һәм A1, B1, C1 эшпошмаклары бирелсен. Бу эшпошмакларның A һәм A1 почмаклары тигез булсын. Һәм A1-ның A1, B1-гә, AC-ның A1, C1-гә чагыштырмалары тигез булсын. ABC һәм A1, B1, C1 эшпошмакларының охшашлыгын исбатларга кирәк. B почмагының B1 почмагына тигезлеген исбатлау өчен бер почмагы A1 почмагына, ике почмагы B1 почмагына тигез булган A, B, C2 эшпошмагын карыйк. Килеп чыккан A, B, C2 һәм A1, B1, C1 эшпошмаклары охшаш. Эшпошмаклар охшашлыгының беренче билгесе буенча. Ягъни, төзү буенча бер почмагы A1 почмагына, ике почмагы B1 почмагына тигез булды. Демәк, бу ике эшпошмак охшаш. Эшпошмаклар охшашлыгыннан чыгып, түбәндәге аңлатманы язалабыз. Ягъни, A1-ның A1, B1-гә чагыштырмасы AC2-ның A1, C1-гә чагыштырмасына тигез була. Шулай ук шарт буенча бер тигезлеге дип тамгалап куйык. Бу тигезлектән нәтиҗә ясарга мөмкин AC-ның AC2-гә тигез икәнлеген. Бу тигезлектән ABC һәм ABC2 эшпошмакларын тигез дип әйтергә мөмкин. Чөнки әле генә исбатлаган буенча AC һәм AC2 тигез, AB ягы уртак як һәм бер почмагы белән A почмагы тигез. Бер почмагы A почмагына тигез, чөнки бер почмагы A1 почмагына тигез беренчедән. Моны икенче тигезлек дип тамгалыйк. Шулай ук A һәм A1 почмакларының тигезлеге билгеле. Шушы 2 һәм 3 тигезлекләреннән нәтиҗә ясап, 1 һәм A почмагының тигез икәнен әйтә алабыз. Димәк, эшпошмаклар тигез булгач, аларның тиңдәшле почмаклары тигез була. Димәк, бу тигезлектән 2 почмагының B почмагына тигез икәнлеге килеп чыга. Шулай ук 2 почмагы B1 почмагына тигез иде, төзү буенча. Димәк, шушы 2 тигезлектән нәтиҗә ясап, B почмагының B1 почмагына тигез икәнлеген исбатларга мөмкин. Димәк, ABC һәм A1, B1, C1 эшпошмаклары охшаш. Теорема исбатланды. Охшаш эшпошмакларның икенче билгесе буенча теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашуга кадәр.